Оул уңганнары bir йодрыкка тупланып, мәдәният йортында махсус кием тегү белән мәшгуль. Мәдәният йорты ишеген ачу белән рәхәт итеп зәңгелдәгән тегү машинасы тавышы яңгырый. Илмира Әйюпова, Фәйрүзә Зәкиева, Нәсимә Әйюпова, Рисала Әгъзамованың киңәшләшә кием тегеп утырган вакытына туры килдек. Кич белән вакыт булгаштан шушында килеп, яшьләр дә монда кушылдылар. Шушы мешковина ул рулонны мешковинае, рулонна кисеп, аннары соң менә шушыларны әйбәтләп менә шушындый хәлгә җиткереп сүттек. Менә шушылай уртадан менә бу әйберсе калып, менә шушыларны яңадан безнең менә шушы шелтәрләргә беркетеп тектеләр. Ленталарга тегеп чыктык та, астында менә моның шилтер, шуны шилтерләрне беркетеп чыгылды. Һәм шушыннан соң менә шушындай күлмәк, баса күлмәк бандажтан шундый барлыкка килде. Булар инде дроннан саклыйлар инде. Аллаһ кайым инде сакласын, аларга ярдәм итсен инде менә бу киемнәр дибез инде без. Тәҗрибә уртаклашу максатыннан Ознакай районының Тымытык авылына барып костюм тегәргә өйрәнеп кайткан апаларыбызның хәзер кулы кулга йыкмый. Бүген менә тагын бер костюмның эшен төгәлләделәр. Костюмнар тегү өчен кирәкле чимал, җипләрне, кирешләрне алырга Фәрит хәзрәт Гыйзетдинов гаиләсе белән ярдәм иткән. Киндер рулонын алырга волонтерлар булышкан. 100 метрлы бер рулон 5 маскировка костюмы тегәргә җиткән. Дөньяларыбыз тыныч булып, егетләребезгә шушы безнең теккән костюмнарыбызның файдасы тиеп, исән-имин туган якларына әйләнеп кайтсыннар иде. Ә менә шушы костюмнар теккәндә һәрбер үзләренең җылысын куеп, һәрбер өлкән апама, һәрбер укучыларга монда килеп үзләренең вакытларын табып, монда килеп эшләгән һәрбер кешегә зур рәхмәтемне җиткерәмен. Инде Раббым Аллаһ аларга шушы авыр хезмәтләрендә дип әйтим инде, сугыш дисәң дөрес булмас. Раббым исән сау, җәмгыятькә файдалы кешеләр булып, менә шушында кайтып, үз балаларын үзләре карап, үстереп, илебезгә файдалы эшләр эшли торган ир-егетләр булып кайтуларын телим. Ил көннәребез иминнәнсен. Я Раббым Аллаһ. Муханлар бүгенге көнгә кадәр киндердән 5 костюм, ак тукымадан ак махсус кием текте. Кирәкле материаллар, шилтәрләр белән авыл халкы ярдәм иткән. Авылның мәчеткә йөрүче апа-абыйлар үзләре дә токмаш кисеп, сухарилар киптереп җибәргән булганнар. Муханларның игелекле эшләре алга таба да дәвамлы булыр кебек. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.